Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Атнаның иң изге, иң мөкатдәс җомга көнендә сезнең белән эфирда мин, Миңназым Сәфәров булырмын. Милләтнең киләчәген аның талантлы сабыйлары билгели дигән бер акыл иясе. Бүген безнең студиягә кунак булып килгән бала да шундый талантлылардан. 8 яшендә инде Айдан Хәйдәров күп санлы бәйгеләрдә җиңү яуларга, зур сәхнәләрдә чыгышлар ясауга өлгергән. Аның чишмәдәй саф тавышы безне балачагыбызга алып кайта, ихластан сөенергә мәҗбүр итә. Бәвесеп йөрәгем түрендә, Иркәләп үстердең син безне. Син бүләк иттең бит гомергә, Бу кояш, бу күкне, бу җирне. Син без дип, син без дип яшисең, Әнием, әнием. Гел сиңа җылы сүз сөйләем, Әнием, әнием. Син назлап елыңны өләштең, Сокландың бу сүзсез буй җиткәч, Талпынып озатып калганда, Күзләрең чыланды без киткәч. Син без дип, син без дип яшисең, Әнием, әнием. Гел сиңа җылы сүз сөйләем, Әнием, әнием. Үзебез әниләр, әтиләр, Гомерләр ашыгып узыла. Тик синең күңелең юксына, Өзелә йөрәгең, өзелә. Син без дип, син без дип яшисең, Әнием, әнием. Гел сиңа җылы сүз сөйләем, Әнием, әнием. Хәерле көн, Айдан. Хәерле көн. Хәерле көн, Низилә ханым. Хәерле көн. Кайдан килде икән безгә шундый матур җырлый торган җегет? Айдан, үзең белән таныштырып кит әле безне. Исемем Айдан, әтиемнең исеме Алмаз, фамилиям Хәйдәров. Миңа 8 яшь. Туймазы районы Сәрән авылы мәктәбенең икенче классын бишлегә генә тәмамладым. Бишлегә генә укыдың, име? Ә ничек соң җырларга да, бишлегә дә укырга ничек өлгерәсең, Айдан? Музыкага, контрага музыка мәктәбенә йөрим. Мәктәп, музыка мәктәбенә йөрисең, әйме? Бу мәктәптән соң әле. Ә еракмы соң арагыз авылдан? Кем йөртә сине музыка мәктәбенә? Дәү әни. Дәү әнием. Дәү әниең йөртә, әйме? Дәү әтиең белән йөртәләр, әйме? Әйе. Ничә яшендә җырлый башладың беренче? 2 яшьтән алып җырларга яратам. 2 яшьтән? Кеше 2 яшьтә сөйләшә дә белми әле, син 2 яшьтә җырлагансың инде. Ә кем өйрәтте? Кем җырлый? Ә дәү әниең җырлыймы? Дәү бабаең җырлыймы? Дәү әтиең? Кем җырлый? Әнием бик җырларга ярата иде. Әниең җырларга яратадыр, иеме? Әниегез белән бергә җырларга туры килдеме соң? Әниең өйрәттеме сине? Әниемә карап, мин дә кушылып җырлый башладым. Җырлый башладың, әйме? Менә бит, менә бит. Ә сәхнәгә чыкканда курыкмыйсыңмы соң? Курыкмыйм. Курыкмыйсың, әйме? Казанга нәрсә, нәрсә дип килдең әле? Казанга кил, чакырдылармы? Әйе, чакырдылар. Нинди чарага килдең монда? Дүртенче тапкыр. Киләсең Казанга, әйме? Әйе. Монда Казанда җырладыңмы соң концертта? Җырладым. Э, Мензилә ханым, Айдан турында сөйләп китик әле. Менә ул чыннан да 2 яшьтә э, җырларга өйрәндем дип әйтә, әйеме, җырладым дип әйтә. Э, дөрес әйтәме? Дөрес, әйе. Хак әйтәме? Әйе. Мамасы, әнисе һәрвакыт җырлады, кырыен гел җырлап кына аны үстерде инде. Җырларга өйрәтте. Ничек? Аны өйрәтү бер нәрсә, менә бит балаларның күбесе җырлый белә дә торганнар да инде аның нидә, кечкенә вакытта, бигрәк тә инде бердәнбер бала булса име. Ләкин шул җыруны бит әле аның сәләтен үстерә дә белергә кирәк. Сез менә музыка мәктәбенә җөрим дип әйтте, Кандра мәктәбенә име? Ничә чакрым Кандра мәктәбе сезнең? 10 километр. 10 километрга җырып укыйсыз. Атнасына ничә мәртәбә җөрисез инде? Иногда һәрбер 6-7 тапкыр йөрибез. Атнасына? Әйе, сәгать 2-дә барабыз да, где-то 7-дә, 8-дә кайтабыз. Аннан соң дәрес әзерләргә утырабыз, әйем. Дәрес әзерләргә кирәгеме? Укуына зыян килмиме соң? Юк, молодец, ул Укытучылар тырыша. зарланмыйлармы менә? Зарланмыйлар. Мавыгасыз, ни белән, җыр белән мавыгасыз, аңа укырга кирәк дип. Юк, без калдырмыйбыз дәресләрне. Булганнан бар да була, Айдан. Әйе. Шулай бит? Булганнан бай да, бар да була дип әйтә безнең татарда. Сәхнәгә җырлау бер нәрсә, музыка мәктәбенә җөрү дә бер нәрсә, ләкин сәхнәгә чыгыр өчен бит барыбер аның чарасын күрергә кирәк, җөрергә кирәк. Менә сез, сезнең тырышлыгыгыз мул, үзенең теләге мул, 8 яшендә алай дисәң, әле үзенең андый теләге дә булмый. Сез җөртәсездер инде күбрәк, име? Юк, теләге бар. Үзенең теләге бар, Теләге име? бар, нык ярата. Ул музыкага прям ашкынып бара. Анда действительно нәрсә ди ул минем кызым, ай улым, анда самый добрый кешеләр генә ди. Действительно, укытучылар аны гайбәт, аның менә Алия Фаритовна бөтен көчен биреп аны укыта. Фортепиано да бик әйбәт. Фортепиано да өйрәнәсеңмени әле? Светлана Валерьевна бик тырышалар, нык белем бирәләр анда. Менә бит бер ел эчендә без сразу Уфага бардык, аннан соң монда Казанга килдек, Сәйләнгә. Аннан соң икенче тапкыр Фәнир Галимовның багышланган концертка килеп, Монда Казанга име? Казанга килеп Чыгыш ясарга. җырлады, чыгыш ясады. Артист шикелле гастрольләрдә йөри башлагансың икән инде, Айдан. Ә менә бу гран-при алу аның быел булдымы? Быел, әйе, Фәнир Галимовның юбилеена. Ул концертлар итте, урнаш оештырды, оештырды, әйе. Шунда беренче тапкыр гран-при алды. Болай ниләре, наградалары бик күп. Айдан нинди җыр җырладың? Җиде буын җылысы. Нинди җитди җыр җырлагансың. Әзрәк җырлап күрсәт әле тамашачыларга да монда менә бер, әз генә. Монда, монда әлбәттә инде музыка юк, ләкин менә күңелең белән генә бер, бер ике генә, бер генә куплетын җырлап күрсәтә аласыңмы? Исеңә төшер әле. Күрсәтәм. Әйдә әле. Җиде буын бабамнарның күтәреп дәрәҗәсен. Дәүәтием тырышыплар төзелгән шәҗәрәсен. Кемнәр кайчан килгән киткән, кемнәр кайчан яшәгән. Барысын да тарих итеп, хакыгызга теркәгән. Шәҗәрәне алга салып, Ихластан кыландырган. Үлгәннәр тыныч йокласын, исәннәр җырлап яшәсен. Шәҗәрәне алга салып, ихластан кыландырган. Үлгәннәр тыныч йокласын, исәннәр җырлап яшәсен. Молодец, рәхмәт. Рәхмәт, бик матур җырладың. Син әле Минзилә әбиең әйтә, дәү әниең әйтә, син дога да укый беләсең икән, димме? Әйе. Кем өйрәтте? Әйт әле. Үзе өйрәндем. Үзең өйрәндеңмени? Доганы кайчан укыйсың инде? Мәктәптән кайткачмы, җыклар алдыннанмы? Әниемә ният әйтеп, дога укыйм һәр көн. Амин, Аллаһ Тәгалә кабуллардан кылсын, сабый. Әтиең нәрсә ди, синең җырлавыңа каршы түгелме? Җегетләр эше бу дип түгел дип әйтмиме әтиең? Әйтмәй. Әйтмиме? Сине дә җыртәме соң? Әйе, җыртә. Җыртә, әйеме? Бергәләп җырыйсыз, әйеме? Әйе. Нинди конкурсларда катнашканың бар исеңдә бар? Хәтерлисеңме, беренче беренче тапкыр конкурста нинди конкурста катнаштың? Салют талантов. Уфада булдымы инде бу? Кая булды? Районда булдымы? Кандрада. Кандрада булды башта, әйеме? Аннары кайсыларын тагын хәтерлисең? Российский патриот. Патриот России, Апрель, Звездная арена, Җирем, телем. Җирем, телем, илем. Бик күп конкурсларда катнашкансың икән. Бик җиңдең дәме? Җиңдем. Беренче дәрәҗәне. Беренче дәрәҗәне алдың, әйме? Менә бит. Синең грамоталарың, җиңү турындагы бүләкләрең күптер инде. Җыеп куясыңмы соң? Җыеп, җыеп барасыңмы? Әйе. Ничә дипломың бар? Ничә дипломың бар инде? Э, дипломым минем бар 33. Сөбханалла, сөбханалла, 8 яшендә 33 диплом. Менә бит, чын-чын талант иясе икәнсең. Ә иптәшләрең нәрсә диләр сиңа мәктәптә укыганда? Мәктәптә укыган. Җырлап күрсәтәсеңме, алар белән бергәләп җырлыйсыңмы? Сезгә җыр дәресе керәме мәктәптә? Э, әйе. Җыр дәресе керә, әйеме? Тагын синнән башка җырлаучылар бармы? Бергәләп җырлыйсызмы мәктәптә? Юк. Җырламыйсыз, әйеме? Юк. Ә Кандрага син үзең генә җөрисеңме авылдан? Юк. Кемнәр белән җөрисең? Тагын җырлай, җырлый торган. Балалар бармы тагын синең белән җөри торган? Юк. Юк, әйеме? Юк. Дәү әтиең белән, дәү әниең белән җыртә сине, әйеме? Әти, әтиең җыртә. Әйе. Э, Мизилә ханым менә э, яңадан Айданга кайтып, э, бу аның вакытлыча гына мавыгу дип уйламыйсызмы? Яки аның, мәсәлән, без дөрес юнәлеш бирдек микән, теге артык мавыгып китмәс микән дип, җыр белән дип уйлаганыгыз юкмы? Юк, андыйны бер вакытта да уйламыйм. Потому что чөнки Айданны Ай, Айгөлем белән бер сөйләшкәндә, кызыбыз Айгөл белән сөйләшкәндә, ул әйтте, мама, әнием безнең Айдан наверное, җырчы булыр дип әйтте. Әни кеше сизгәндер дисез, әйеме? Сразу мин аны җырга бирәм диде, фортепианога бирәм диде. Мин әйтәм, может, гармунга биребез, мин бик гармунны яратам. Мин әйтәм, гармунны биребез дигән, мама, юк, гармун булмаячак, аның килми, ну, фортепиано кулыннан киләчәк диде. Менә шулай итеп, ай кызыбыз киткәннән соң, менә җитәкләдем дә алып бардым, аның теләкләре кабул булсын Кабул булсын дигәнме? Амин, шулай булсын. Мул шулай булсын. Шулай күрә Айдар сиңа тырышырга кирәк булачак инде. Әниең бит сине сәхнәдә җырчы итеп күрергә теләгән. Сиңа менә шул э, әниеңнең теләген тормышка ашырырга туры киләчәк инде. Тырышачаксыңмы соң? Тырышачакмын. Э, гаиләдә тагын э, әнисе җырлады дип әйтәсең, җырлый дип әйтәсең. Инде Айдан да әти әнигә кушылып җырлыйдыр инде дип. Гармунда, башка төрле уен коралларында уйнаучылар бармы гаиләдә? Минем әткием дә әйбәт уйнар, инәй, инәкием дә матур җырлар, әтки белән икесе бергә җырлыйлар. Безнең өйдә бөтенесе дә моңлы. Бөтенесе Җыр безгә ят түгел дисез инде, Ят түгел. Бөтенесе. Шулай булгач, Ходай Тәгалә биргән талант дип әйтергә кирәк инде моны, Айдан. Мин үзем дә җырлап җөрер Шул инәки киткәннән соң что-то җырлый алмадым. Шулай инде ул олы хәсрәт. Ансы да бар, ләкин шул безнең татар авыр вакытында җырлап күңелен җиңеләйткәндер, хәсрәтен җиңеләйткәндер. Аның шуңа күрә җырларның күбесе моңлы безнең татар җырларының. Хәсрәт ул хәсрәт. Хәсрәт, әйе, хәсрәт. Хәсрәтнең син нәрсә икәнен белмәскә тиеш әле, Айдан. Беләсеңме? Нәрсә икәнлеген? Белмә. Әле белергә булмасын сиңа, әйеме? Ул, ул матур сүз түгел. Матур сүз ул, әлбәттә, татарның сүзе матур барса да, ләкин ул күңелле сүз түгел, хәсрәт. Сиңа әле шатлык, шатлык белән яшәргә насыйп булсын. Син 38 дидеңме әле, э, нең? 33. 33 име? Э, дипломың гына бар, име, грамоталарың бар. Э, хыялың бармы тагын? Нинди, нинди хыялың бар? Синең бөтен хыялларың тормышка ашкандыр инде 33 диплом белән. Нинди хыялың бар? Филгә утырып йөрергә. Филгә утырып йөрергә? Куркмас идеңме филдән? Юк, курыкмайм. Ул зур хайван. Аяклары нинди юан. Мин аларны яратам. Күрәсең килә аларны, әйме? Әйе. Зур үскәч, Алла бирсә, барасың инде. Африкага барам. Африкага барасың, әйме? Анда бар икәнен беләсең аларның, әйме? Әйе. Менә бит. Хыялың тормышка ашачак, Алла бирсә. Җыр, җырларың да менә тормышка ашып бара. Филләрне дә күресең, юлбарысларны да күресең. Аңардан курыкмыйсыңмы соң юлбарыслардан? Алан филләр янында бит юлбарыслар да йөриләр, арысланнар. Юк, курыкмайм. Курыкмыйсың, әйме? Ну, җегет кешеләр курыкмый инде. Су суеры да курыкмайм. Курыкмыйсың, әйме? Курыкмайм. Ә зоопаркка барып күргәнең юкмы соң? Филләр бит зоопаркта да булырга мөмкиннәр. Юк. Бармаган бар. Күрмәдем. Күрмәдең әле, әйме? Менә дәү ишетте, дәү алып барыр әле. Африкага барганчы дип әйтәм инде. Африкада барсаң, әлбәттә, анда икенче, алар анда бик күп, күпләп йөриләр, көтүләре белән йөриләр. Ә нидә зоопаркта берәү генә була инде ул гадәттә, бер, ике генә була. Ләкин карап була. Читлектә килеш кенә. Укытучың турында сөйләп кит әле. Кем ул синең укытучың? Ничек өйрәтә? Ачуланмыймы? Ялгыш җырласаң, ноталарын дөрес алмасаң? Укытучым Закирова Әлия Фәрит кызы җырларга өйрәтте. Бик актив талапсан һәм минем иң яраткан укытучым. Шулаймы? Ну, син җырны яраткач, укытучыны да яратасың инде. Тагын кайсы укытучыларны яратасың мәктәптә? Э, Ирина. Ирина Фанузовна, э, Әлфия Рашитовна, э, Гүзәл. Гүзәл Каусаровна. Ну, күбесен яратасың икән, әйме? Әйе. Сине дә ярата торганнардыр инде, әйме? Әйе. Җырлагач, җырлаган балаларын яраталар бит алар, әйме? Әйе, әйе. Грамоталар алып кайткач, дипломнар алып кайткач. Әтиең сөенәме соң син э, дипломнар алып кайтканда? Әйе, сөенә. Э, залда тыңлап торалармы? Син Әйе. дәү әниең, дәү әтиең, әтиең. Әйе, әйе. Залда торалар, әйме? Э, җырлаганда аларны күрәсеңме соң? Залдан. Аларга карамаска тырышасыңмы? Күрәм, күрәм. Күрәсең, әйме? Менә бит. Менә шул туганнарың сиңа көч бирә дигән сүз. Алга таба да шулай булсын. Һәрвакытта да шундый ачык бул, Айдан. Дәү әниеңне, дәү әтиеңне, әтиеңне тыңла. Аларны сөендер, дипломнарың 33 кенә түгел, бик күп булсын, яме? Синең җырларыңны яратып тыңласыннар. Бик матур җырлыйсың икән, менә хәзер тамашачыларга тагын бер җырыңны тәкъдим итәрбез, яме? Рәхмәт, Казанга килүең өчен, соңгы тапкыр килүең булмасын, зур концертларда сине күреп сөенергә насыйп булсын, яме? Бүген бездә кунак булган яшь талант иясе Айдан Хәйдәровны истә калдырыйк. Ул әле безне алга таба да үзенең матур тавышы, моңы белән әсир итәр. Халкыбызда Айдан шикелле тырыш, максатчан һәм талантлы балалар күбрәк булсын иде дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам, исәнлектә күрешик.